Шушы кабакны күрәсез икән ризыгыгызда, тәмләп, әйбәтләп ашарга барыгызга да. Ишеттегезме? Әти-әниләр катнашында, бөтен коллектив катнашында бик зур ярмарка чара булып үтте. Ул инде безнең якташ э, та якташларыбыз э, сугышта катнашучыларга ярдәм йөзеннән үткәрелде. Барлык әти-әниләргә дә, катнашучыларга, үзебезнең хезмәткәрләребезгә, үзебезнең тәрбиячеләребезгә, төп аларны оештырган әти-әниләр комитетына чып-чынлап зур рәхмәтемне белдерәсем килә. Бәйрәм бик кызыклы, бик мавыктыргыч үтте. Ә хәзерге вакытта әти-әниләр балалар белән бергә әзерләнгән әти-әниләр комитеты, гомумән, бөтен коллектив әзерләнгән э, кабак бәлеше белән чәй эчәләр. Авызымны йомып тормыйм! Мәлихә дим! Мәлихә! Бәлеш пешердем. Менә бу хәзер кабак әнисенеке дә түгел, Мәлихә минеке дә түгел.